بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın selamı, rahmeti hem bereketleri bulsun her barchalarımızga da. Allah Subhanahu wa Teala adam balasına bik kıska gına ömür bergen. Bir qaraganda 80 yıl yaşaybiz. 80 yılda biz bilgen eybirler tozup biteler. Maşina, kiyim, lakin adam balasının ömrü şunga da qaramastan bik kıska bulup görüne özüne. Менә шушы кыска гына гомер içinde de adam balası özüne bik күп әйбер җыярга тырыша. Ул аны шуның кадәр кымсызлык белән җыя ки, инде тора-бара нәрсәгә җыйганын да, аны нәрсәгә тотырга, нәрсәгә кулланырга икәнен дә оныта. Иң мөһиме җыю аны мавыктырып җибәрә. Һәм инде дөресен генә әйткәндә, безнең тәнебезгә бу матди байлык кирәк. Бала да бит дөньяга килгәч беренче булып әнисенең күкрәген эзли. Аңа ризык кирәк. Шул ук вакытта бала туганнан соң аны тереп куярга чүпрәк кирәк. Аннан соң инде баланы юындырырга су кирәк. Менә булар бөтенесе әлбәттә матди әйбергә керә. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, адәм баласының бар ихтыяҗлары, кирәк әйберләре. Абар инде шушы ихтыяҗдан да кирәк артыграк булып җыя торган байлыклары. Менә шушы байлыкларга ул инде омтыла кымсызлыгы белән. Инде гарәп телендә кымсызлыкны нәфис дип тә атыйлар. Бу бик нәфисле кеше диләр. Ягъни бу кешегә күп кирәк диләр. Бу кеше бары тик үзенең теләге белән генә, инстинктлары белән генә, шушы үзенең җыю теләге белән генә әйберне җыя диләр. Әгәр дә карасак, адәм баласына дин дә шулай дип аңлата адәм баласын. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә Тәкәфүр сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлһәкумут тәкәфүр ди. Сез бу дөньяда арттыру артыннан йөрисез ди. Чыннан да бит, әгәр карасак, адәм баласын гел арттыру артында. Йөреп торган машинасын сатып, ул алырга мөмкин тагын да әйбәтрәкне. Тора торган урыннарын сатып, артык акчасы булу белән ул алырга мөмкин кыйбатракны, зурракны. Әгәр дә инде ашый торган ризыгы булган хәлдә, ул тәмлерәк кирәк дип алырга мөмкин тагын бер затлырак ризыкны. Гел арттыру артында. Бер караганда бу әйбәт кебек. Ничек инде кеше бит яхшылыкка омтылырга тиеш. Ләкин икенче яктан караганда, менә шушы кымсызлык, шушы нәфис адәм баласын бозмый микән? Башкаларның малын тартып алуга китерми микән? Үземнеке генә итәм дип шушы дөньяны һәм малларны башкаларны кыйрсытуга китерми микән? Күп очракта китерә, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә шушы дөньяда без кымсызлыктан арынырга тырышырга тиешбез. Моны ничек эшләргә соң? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хатта зуртумул мaqabir." Сезне ди шушы арттыру артыннан сез куасыз ди, ләкин кайчанга кадәр кабергә кергәнче ди. Менә шушы кабергә керү турында уйлау, ахирет дөньясы турында уйлау бездәге нәфислек һәм кымсызлыкны бетерә. Чөнки бөтенесе дә бу дөньяда кала. Бөтен җыйган малыбыз да, йортлар да, машиналарыбыз да, хатын балалар да, бөтенесе дә кала. Адәм баласы әгәр дә 6 айдан соң, үлгәннән соң кире бу дөньяга кайтса, аның бер нәрсәсе калмый бу дөньяда. Аның малын бүлеп бетергән булалар. Бер әйбер калмый. Ул хәтта үзенә паспортта язата алмый. Чөнки безнең дәүләтебездә кеше үлгәннән соң свидетельство о смерти бирәләр, үлеп терелгәннән соң банды свидетельство юк. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең нәфисе безнең әһәмиятсез икәнен күрсәтә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Сез ди күпме генә омтылсагыз да, сез барыбер ул әйберләрегез, җыйган малларыгыз
файдасыз булыр ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Әгәр дә сез шушы дөньяны теләсәгез, дөнья артыннан кусагыз ди, дөньяны гына яратсагыз ди, сезнең күңелегезгә хәсрәт керер. Һәм маңгай уртасына фәкыйрлек мөхәре төшерелер ди. Ягъни сезгә бу дөньядан тиешеннән артыгы кермәс ди. Уйлап кына карагыз, мөхтәрәм кардәшләр. Без бит бу дөньядагы малны җыябыз байыр өчен, әйбәт яшәр өчен. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә ул байлыкны бирми. Фәкыйрлектән башыбыз чыкмый, әгәр кымсызланып нәфис белән дөньяны куа торган булсак. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: әгәр дә сез шушы дөньядан түгел, ахиратны теләсәгез ди, ул вакытта дөнья сезгә үзе килер. Дөнья байлыгы сезнең күңелегезгә, йөрәгегезгә урнаштырылыр ди. Дөнья сезнең алдыгызда хәсрәтле булып торыр ди. Икенче бер хадисендә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: әгәр ахиратны теләсәгез, Аллаһ Тәгалә сезгә дөньяныкын да бирер, ахиратныкын да ди. Әгәр дөньяны гына теләсәгез, сезгә дөньяныкы булыр ди, ләкин ахиратныкы инде булмас. Аннан сезгә бер өлеше дә чыкмас. Коръәндә дә нәкъ шундый ук аят китерелә, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: әгәр дә ахиратны теләсәгез, Аллаһ Тәгалә икесен дә бирер. Ләкин дөньяны гына теләсәгез, Аллаһ Тәгалә анысын да бирер ди. Әмма ахираттан инде бер нинди сезгә әлеш булмас ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бу бик тә тирән мәгънә һәм тирән сер. Бер караганда без нәрсәнедер теләсәк, ул әйбер безгә килер кебек. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә икенче юлны күрсәтә. Сез теләгез ахиратны ди, килер ахираты да һәм дөньясы да ди. Чөнки ахиратка эләгер өчен дөньяны үтәргә кирәк. Һәм менә шушы дөньядагы байлыклар да безне ахиратка илтүче саваплы байлыклар булыр. Аллаһ Тәгалә безгә бирер ризыгын да, бирер байлыгын да, әгәр дә бу ризык һәм байлыклар булса дөрес юлда куллана торган. Кешеләргә файдалы була торган. Күпчелеге чиракта бит кешенең кымсызлыгы һәм нәфесе аның бары тик үзенә генә кагыла. Кай вакытта шуның кадәр кымсызлана кеше үзенең хатынына һәм балаларына акча җәлли башлый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: әгәр дә кешегә шушы дөньядагы бөтен байлыкның яртысы бирелсә ди, ул икенче яртысын теләр ди. Әгәр дә шушы дөньядагы бөтен байлыкны аңа гына бирсәләр ди, ул шушы байлыкның бүтән бер кемгә дә эләкмәвен теләр ди. Менә адәм баласының нәфесе дип әйтик, кымсызлыгы, шушы дөньяны үзенеке итәргә теләве, бу әлбәттә булмаячак, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки Аллаһ Тәгалә икенче бер хадисендә, кытси хадистә әйтә: әгәр дә мин үземнең кылларыма алар теләгән бөтен нәрсәне бирсәм дә ди, минем байлыгымнан бер нәрсә кимемәс, энәне суга тыгып алган кебек кенә булыр ди. Ягъни без барыбер бөтен байлыкка ия була алмыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Димәк, менә шушы куу, шушы кымсызлыгыбыз безне харап кына итәргә мөмкин икән. Гали радиллаһу анһу да шуңа күрә әйтә: бу дөньядагы нәфис кымсызлыкның тагын бер билгесе ди, ул хакимияткә омтылу, дәрәҗә ярату. Әлбәттә, кеше мәсәлән омтылырга мөмкиндер югары дәрәҗәгә, кешеләр белән идарә итәргә, аларга файда китерү өчен, алар белән гадел булыр өчен. Ләкин бар кешеләр омтылалар хакимияткә һәм дәрәҗәгә үзләрен байытыр өчен, кешеләрне рәнҗетер өчен, я булмаса аларны мактасыннар өчен. Менә бу да, мөхтәрәм кардәшләр, кымсызлыкка керә. Һәм әлбәттә инде, мөхтәрәм кардәшләр, кымсызлыгыбыз, нәфесебез аркасында безне кешеләр дә яратмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: әгәр дә сине Аллаһ Тәгалә яратсын дисәң, бу дөньяны яратма ди. Әгәр дә сине кешеләр яратсын дисәң, кешеләрнең байлыгын яратма ди. Ягъни кешеләр белән дуслашкан вакытта, аралашкан вакытта аларның байлыгына, аларның булган әйберенә ия булам дип түгел, аларның рухи халәтенә, аларның күңел халәтләренә карап дуслаш. Аллаһ ризалыгы өчен дуслаш. Шул вакытта кешеләр сине яратыр ди. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, кымсызлык һәм нәфис безнең дөньябызны да, ахиратыбызны да халак итәргә мөмкин.
һәм әлбәттә инде безне бу дөньяда дусларсыз, туганнарсыз хәтта калдырырга мөмкин. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.